Йылға үзәнлекләрен төзекләндерүдә күләмле эшләр Буа районында Зөя елгасы кушылдыкларын тәртипкә китерәләр. Ярларны агачлардан чистарталар, чишмәләрне, кече инешләрне тирәнәйтәләр. Ни өчен бу эшкә кыш көне алынганнар? Хәбәрчебез белеште. 4 кешелек бригада кышкы төзекләндерү эшләренә яңа ел алдыннан керешкән. Эш әле дә дәвам итә. Кышын эшләргә җайлы. Эссе дә, чибен-чирки дә юк дип шаярталар үзләре. Кыска көннәрдә дә 30-40 кубометр агач кисергә өлгерәләр. 25 декабрь. Агачларны кисү, төзекләндерү эшләренә 25 декабрьдә керешкән идек. Хәзерге салкында агачлар яхшы киселә, күп эш башкардык. Тәртипкә китерелгән территориялар чистарып, матурайып кала. Аннан карт биек агачларны җиргә авып, чиреп ятулары да ихтимал. Агачлыкта күп еллык чүп-чар да җыелган. Алар су запасларын каплыйлар, шишмә, инеш агышына тоткарлык ясыйлар. Ну то, что вот начали убираться все. Инешләрнең яр буйларын төзекләндерү бик кирәкле, яхшы эш. Кайбер урыннарны артык агачлар баскан, сулуклар янына бара торган түгел иде. Иделне сауктыру федераль программасы буенча 3 километр озынлыктагы исемсез елганы чистартуны узган җәйдә үк башлаганнар. Аның ярларын Карлы елгасыннан алып Гагарин урамына кадәр төзекләндерүдә эшнең зур өлеше башкарылган. Сейчас начали расчистку реки с озера на переулке. Хәзер төзүчеләр тыкыргындагы күлдә чистартыла. Аннан Ефремовкага кадәр барып җитәбез. Шуннан соң Люксембург, Космоский урамнарына кадәрге зонада инеше чистарту күздә тотыла. Шүпләрне арындыру эшнең төп өлеше түгел әле. Төп максат эскаваторлар ярдәмендә елганы тирәнәйтү юлы белән торак территорияләрендәге артык суларны агызуга ирешү. Әмма кайбер проблемалар да бар. Через объездную дорогу мы Әйләнгеч юл аша элек салынган су агызу турбасын сүттеләр. Шуңа күрә елгада су кимеми. Язын бу урыннарны су басу куркынычы зур. Без хәзер бу проблема өстендә дә эшлибез. Елгаларны чистартуга узган ел 1 миллион сум тотылган. Быел 15 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Эш барышында елга үзенең урыны белән турайталар, ярларны ныгыталар. Елганы төзекләндерүннән быелгы җәйдә төгәлләргә ниятлиләр. Искәндәр Гыймалдинов, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыйров, Татарстан ялыклары, Буа районы.